кешелерінің тура сөзлі ғаділ болғанын, тұрмыш соқмағынан дұрыс атлап изгіліклер генә қылғанын. Мен яратмайым жердә кешелерні, ғайбәт жайып сеннән көлгәнен. Мин кем диеп өзен генә сөйіп, ялған сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратмайым жердә кешелерні, ғайбәт жайып сеннән көлгәнен. Мин кем диеп өзен генә сөйіп, ялған сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратам җирдә кешеләрнең кояш кебек балкып йөргәнен. Сорау бирсәң боргаланмый гына, туры итеп җавап биргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең, ғайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзен генә сөйеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Кешеләрнең күңеленне аңлый белгәнен, газиз туган җирен онытмыйча, вакыт табып кайтып йөргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең, ғайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзен генә сөйеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең, ғайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзен генә сөйеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин кем диеп үзен генә сөйеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Рәхмәт! Зур рәхмәт!